Нихаят без Казанга килгәч дулкынланам, ләкин күңелемдә шатлык хисе. Чөнки безне алда татар кызы бәйгесенең финалы көтә. Birinci günler bik kızı hem tez üte. Kızlar bilen bik duslashıp ülgirdik bu günler içinde bir-birimizge buluşup, yardımlaşıp durabız. Biz kızlar bilen duslaştık. Bizde arabızda бар жылылык. Татар кызы сүзе ике өлештән тора. Һәм әлеге бәйгедә дә мин ике яктан да үсәм. Кыз кеше буларак мин гүзәллеккә, нәфислеккә, тыйнаклык сыман, шәхси эчке сыйфатларга тартылам. Татар милләте әһеле буларак мин мәсәлән үземнең телемә бик игътибар итәм. Аны алынма сүзләрдән чистартам. Татар тел дәресләре алып барам. Әлбәттә, мин дулкынланам, чөнки минем өчен бу бәйге зур җаваплылык. Бу гади матурлык бәйгесе генә түгел. Монда мин үземнең татар кызы икәнлегемне күрсәтәм. Татар кызы дигәндә ул ниндидер шушы гүзәллек конкурсы гына түгел. Монда инде аның мөгаләмәләре, аның үзен тотуы, әлбәттә чибәрлек тә кирәк, бер сүзсез, ләкин эчке матурлык та бар бит әле, сөйкемлелек. Шуңа күрә татар кызы ул бөтен шушы матур сыйфатларны үзенә җыйгандыр. Бу бәйге минем өчен үземнең милилекне тагы да үстерү, үземнең телемне камилләштерү һәм инде үзем турында менә Башкортстан турында бар дөньяга җиткерү дип уйлыйм, Башкортстан татарлары турында. Сез менә кулинар этапта без тутырылган каз эшлибез дигәч, мин бик каты шатландым. Чөнки бу безнең гаиләдә еш пешерелә торган ризык. Мин кайчандыр әбиләремдә күргән идем читкән ястык яулыгын. Минем дә шундый теләгем бар иде. Мин дә өйрәнгем килен, таки вакыт табылмаган инде. Кем белгән, минем дә монда өйрәнермен чигәргә. Мин бәйгегә катнашканга бер дә үткәнмен. Мин монда булырга бик бәхетле. Чөнки бу бәйге мине татар мәдәниятенә яңадан гашык итте. Безнең буш вакытыбыз юк дисәм дә була. Чөнки безнең программабыз бик тыгыз. Һәр сәгатьнең файдасын чыгарырга тырышабыз кызлар белән. Бигү дәресләрендә без үзебезне матур итеп сәхнәдә тотарга өйрәндек һәм татар бию серләре турында белемебезне киңәйттек. Репетицияларыбыз бик кызык үтә. Һәр көнне яңа әйберләр өйрәнәбез, кабатлыйбыз, тырышабыз. Әлбәттә, кайчак авыр була, ләкин безнең мөгаллимнәр авырлыкларны үтәргә булышалар. Әлбәттә, стажарыбызга бик зур рәхмәт. Ташкентка бурыны бик нык көтәм. Чөнки минем өчен ул туган ягыма кайту. Үзбекстанда мин илемнең данын яклап, бездә дә чин татар кызлары булуын күрсәтергә телим. Башкаларны да безнең гүзәл Үзбекстан белән таныштырасы килә.